У нас в бизнес политику входит последние особенно 3-4 года большой у нас усиленный интернет-ресурс. Вот в татарском мире, например, да, миллион татар біздің такой татарский ресурс интернет біздің 100 кішінің бор подписчиклар там 12 тысяч, 14 тысяч. Да, 100 кішінің, вот умножайте. 50 кішінің бар там 30-40 мың, например, да. Но біздің, к сожалению, где-то около 20 тысяч на всех сайтах. Вот, поэтому все зависит от интернет недавнего. Поэтому в завершении хотел сказать, дружите со штабом, да? Ну, это я шучу. Реклама на интернет, от этого много зависит. Какие-то ролики на будущее, какие-то что-то. Вот можно везде выложить, и вот это является именно кішіні шократова. У нас второй момент, Мәскеуде, шундай щус, мында хадыр лексиконе антреприза деген, да? Мына біз штабтан, например, жиылабыз, значит, что такое антреприза, да? И бір артистны шақырып, ана спектакль қоябыз. Қазанда, как-то я заметил, ондай нәрсе особо әлі yok, да, Мәскеуде бар мына, да. Біз енді шол мына мен сөйледім, вот Галина Борисовна Волчек турында, не турында, может быть, біз мына какие-то антрепризы, не. И мына біздің мына штабта бірнеше жігіт бар, енді шундай, олар тоже татар жігітлері, они, значит, в театральном училище учатся енді. Мына шундай біздің артистлар, шундай біздің ресурс артистов молодых, таких біздің бар енді, вот, хочу сказать, да, вот, тоже вот как-нибудь келіп. Анан соң, мына сіз келсеңіз не только отдельно, мына отдельно, 2 кіші келі, 3 кіші келі, мына келсеңіз, мына мында келіп, мында сирек Мәскеуде, мына біздің уже кішілер, яқшы татарша сөйлешіп жатырған, да? Сирек, мына біздің татарша сөйлешу нету ол практика керек. Біздің юг, татарша юг. Шуңар, мында сіз Мәскеуде болсаңыз, бізде мында кеш отырып, или бірәнде клуб посетить етіп, бірәр, тоже сөйлешім посетить етіп, значит, келіп, шылай етіріп, біздің яшілер бірән оралашып алсаңыз, тоже бик зор не было ел, конечно. Үстенде жырлашу отырсаңыз. Жырлашып, біздің жырлашу, это біздің обязательный пункт программы. Всегда біздің баянистлар, жырчалар, и біздің шундай категория яшляр бар, которые, например, занимались балетом, спортивными танцами, чем-то, а хадыр татарша бийлер. И оларны бик кызык, бик профессионально келіп шыға. Біздің бишілер бик яқшы, бик шундай бар мында постоянно без конкурс танцев устраиваем. Шулай біздің пытаемся енді біз вот это вот, значит, фольклор, мына вот татар мұңнарын, мына концертларға, нелерге, мына, допустим, біздің болды, такого давно не было, бір күнде біздің болды 3 концерт Мәскеуде, да? Мына болды Уразова келді. Біз оны тоже в интернете, біз оңар, наши артисты, вот посмотрите наш ролик, біз оңар ролик сняли. Вот где-то в районе 30-40 человек біздің болды штабтаном, да. Біз тоже крутили по сайту оларды, да. Альфия Абзалова, например, біз повели там 45 человек, біз, вот были концерты такие, куда мы по 100 ветеранов с Москвы собираем татарских движений ветеранов, и біз оларны иді парабыз, мына бұл концертларға, значит, вот. Мына Альфия Абзалова, значит, концерт, в один день все это было. И потом енді мына шуварский ансамбль келді мында Мәскеуде енді, мына қуарағыз біздің сайт, мына балалар делер, олар штабта болды. Вот, мен, поскольку родом из Нижнекамска енді тігі, блат деген нәрсе бар бет енді тігі, блат, біз енді, мен енді пытаюсь біздің мушаташын пропагандировать енді, да? Олар мен білән ілікшіләген жігітлер, вот они все не артисты. Бірсе аппаратчик, бірсе водитель, бірсе киномеханик, бірсе алар, вот мушаташы. Театр өзіне бір дүние ғой. Аның Бурсада жоқ. Бигірек те ол тағы да арқа түсер қазір. Шуны ойлап, театр өзінің ішінде құрғасы Чөнки басым қазір милләтләргә бик көчле бара, bütün республикаларга. Шуңа күрә телебезне саклау, мәдәниятебезне саклау,
grup gazetlerinizi ko'rsatib, asıl gazetlerini mana sizning yelkangizga tushadi. Chunki u gazetadan, jurnaldan o'qib bilib bir ani canlandırıp yüzünün göz aldığına gidersin. Eğinde artistler onlar yüzleri şuna gösterip verirler. Şuna göre sizin ustalığınızdan da, talantınızdan da köp nerse tura. Sizin tiyatro bina yakınlaştıran ana uyuşturucularının birisi ilişkirtüşü Mecitip Eshat abi. Mecitip Eshat abi Qaysi yıllarını bu? ul başta oynap gite nide başta tiyatr Samara'da oynayı. Ondan sonra front tiyatrlarında Orta Asya'ya kadar var gite. 28. 29. yıllarda okuta tiyatr teknikumunda Kazan'da. 26. 27. yıllar hatta 28. yıllarda Moskva tiyatrında oynayı. Moskovga kile okurga hazır institut kinematografiya anda o teknikum bu. Anda okura kile. Eshat abi birinci Tatar temasına koyulgan Bulat Batır degan kino şunda помощник rejissöri. O Vera Minkina'nın iyiydi. Bana şuna göre yakınlık. Ondan men sizin tiyatrga bağışlangan tugul bu benim sözlerim. Bашкортстан tiyatrı kile, Tatarstan tiyatroları kile. Zamanını niçiktir sizgirlik yük kaysı bir rejissörlarınızda da. Hazır bir Rus tiyatrın, bir Rus spektaklini görgeniniz var mı? Poplardan tiyatrodan. Yok. Tapmazsınız. Yok. Ol kökten yok. Anı kirtmiler. Biz haman işanlardan küleriz. Mullalardan küleriz. Allah falan bulgan, Allah fesmeten bulgan. Mıskılı keriz. O niye değeraksız. Mine bir vakit çok sıravını bilgenizim Abdullah Buşamukov'ka. Abdullah Buşamukov dört benim enime Trayur'daydı. Meklem niye siz devam edeceksiniz yüzümüzün şunday şahıslardan külüğüne? Mindi bilasizmi? Mindi yüzümün makalemni ol bir vakit Süyünbike Manarası turunda zorguna makale yazgan kazanıklarına. Men şunu yazgan vakitte değil. Küp ben oturdum kitaphanelerde, arşivlerde. Niçin benim ihtiramım arttı mullalarga karata. Onlar bizim dinini saklagan, dilini saklagan, medeniyetini saklagan. Mesela Abdullah Bey, uyat tügül mü bu sözlerden etkili? Niye değil? Mesela babam bir şattah mulla. Bizden 12 kilometre oldular. Biz doğandaşlar, yürüyüşeydik onun enileri. Şuna göre eğitesim ki yana milli hisli medeniyetimizni yaratkan dramaturglarga ihtibar itip, alarga yerdem itip çın turmuşnu ondan üzümüzün ziyalılarga karata ihtiramını arttıra turgan piyesalar yazsınlar idi. Sizge zor tilek. O zor cevaplılık. Ayten bir hazırki çırda basım yasagan vakitte milli medeniyetlerge o tağı da anın ehemmiyeti artacak. Şol vaqtlarında iske alıngandır endi, avtobus başıp gitek. Әлі bir tapqır bardık poyez bilen. Tege dekorasiyalarını bir perondan bir peronga taşıp, şulay etip көтеріп salıp, Lale Pasin lekmedin mandan sıra. Yok mu? Şulay etip bitip, жүрüp, bir yakka 5500 где-то 6000 kilometr baratırgan ек.
Менә ул Лесосибирск дигән шәһәр, әгәр дә белсәгез, Красноярскидан китәсең, тайга ортасында 800 километр кирәгә кирәгендә. Һәм шунда да тайга ортасында карап йөрибез. Зөфәр абый әйттем соң аны, кара нәрсә дип әйткән. Агач арасыннан бер машина чыгып килә, копейка. Чыкты да үтеп китеп бара. Артына зур итеп язып куйган татарин дип. Бердән бер машина күрдек тайгада, ансына татарин дип язып куйган. Һәм без анда таптык Перовский район главасы татар, Мишәр инде. Үзе һәм авылларның исемнәре дә татар авыллары, бер 7 авыл анда 1900-дән ничәнче елдан бирле күчеп киткән булганнар шулай. 3 тапкыр күчеп, һәм бер авылында без анда барып алар өчен специаль спектакль куйдык. Беләсезме? 40 ятим баланы һәрбер йортка бүлеп карауга алганнар. Татарлар, балалар татар гына түгел, төрле милләт балаларын. Алар булды бит инде анда, каядыр теге ни булды, җир титреү булды анда, каядыр сугыш чыкты. Менә шундагы балаларны үзләрен алганнар семьяга. Татарлар башында. Авылы чипчи татар авылы. Әле клублары безнең авылның клубының тибында эшләнгән бер проект белән. Монсы инде теге йөрү вакытларын сөйләп үтүем инде. Аллага шөкер, театрда ремонт бул бик яхшы. Хәзер безгә килеп туйдан соң да фотографиягә чыгып китәләр. Үзебезнең спектакльләргә килгәч тә фотографировать итәргә аерым киләләр. Алданрак спектакльгә хәтле. Аннан соң спектакльдән соң калып та фотография итәләр әле. Әле менә театр көненә безнең артистларыбыз инде матур бәйрәм оештырганнар янда 29 көндә булды инде ул. Теге киемнәр белән каршы алып, анда шәйләр ясап торып, үз образларга кирип инде. Бөтенесен каршы алып, шулай итеп матур итеп оештырдылар. Хәзер Аллага шөкер, быелдан менә март аеннан эшли башлады безнең инвалид балаларга аерым нәрсә дип әйтим, ярдәм түгел, кружокта түгел дип. Ну, кружок шикелле әйбер. Алар үзләре, безнең артистлар алар белән эшли, һәм алар күпмедер вакыттан соң бер кичкенә генә булса да әсәр чыгарачаклар. Үзләре сәхнәдә куячаклар шуны. Менә ул алар ДЦП белән авырган балалар инде бар анда. Анда төрле авырулар белән авырган инвалидлар алар. Алар өйләрендә генә бикләнеп ятмыйлар. Хәтта менә шулай уйнап, җырлап, һәм профессиональ театрда шулай кичкенә генә булса да әсәр куеп, үзләренең тормышларын киңәйтәләр һәм яшәүгә өметләре арта. Менә ул ягында әйтеп узыр идем. Һәм дә менә Аллаһы бирсә эшләтеп җибәрергә кирәк, күп вакыт калмады. Театрыбызда балалар угологы, балалар почмагы. Күп кенә әтиәниләр балалары калдырырга кешеләре юк. Менә 3 яшьтән 10 яшькә хәтле балалар, аларны спектакльгә да кичкисенәп кера алмыйлар. Барасылары килә. Шуңа күрә алар балалары белән килеп, балаларын шулай калдырып, үзләре безнең театрга кирип, спектакльләрне карап, чыгып китә алалар шулай итеп. Андый мөмкинлек булачак. Аның уголовы ясалды, хәзер кешеләрне генә менә оештырып ятабыз. Аннан соң Аллага шөкер, театрыбызда Казан ортасында машина кую урыны бар хәзер. Казан ортасында машина кую урыны бар. Хәтта безнең шушы стоянкада калдырып, опера балетка да ниләр тамашачылар төшәләр. Ансы бик әйбәт әйбер. Ул хәзерге вакытта теге гел машина белән киләләр, машина белән йөриләр. Аллага шөкер, дип әйтим, президентка да бик зур рәхмәт. Менә ул ансын да һәм үзебезнең аерым котельный булды безнең хәзер. Кирәк вакытта кабызабыз, кирәк вакытта җәбез дигәндәй шәһәр ортасында андый котельный булып тоже бик әйбәт әйбер. Бер вакытта салкын булмый, әз генә салкын диләр икән, оттырабыз. Исерәк була икән инде аны киметәбез дигәндәй. Һәм безнең театрга булмаганыгыз булса, әле менә чакырып калабыз, кайткач килегез, карабыз. Бу безнең театр, ул 1850 елны төзелгән театр. Шушы театрда инде Камал театрда булып чыккан, һәм опера балет театрда булып чыккан. Хәзер менә 1988 елдан бирле безнең театрында Кәрим Тинчурин театры
бик матур гына яшәп килә. Казаныбыз да үз урынын алды. Казанда гына түгел. Без бик күп йөрибез, ансын да әйтүебезгә кирәк. Казан театрлары арасында без иң күп йөрүче театр. Безнең үзебездә дә спектакль бара, һәм башка җирдә дә куябыз без. Елына карап торганда 380-390 спектакль куябыз. Хәтта 365 көн генә бар бер елда. Икешәр була, бер вакытта. Аннан соң без инде хәзер 3 ел подряд алабыз благотворитель года дигән номинация. 3 ел подряд алабыз. Бик күп йөрибез андый җирләргә дә, менә балалар йортларына, картлар йортларына, балаларны реабилитация центрларга үзебезгә чакырып куябыз. 7 май көнне без ел сайын чакырабыз бүтән райондагы ветераннарны. Безнең 40 ничә район бар, 43 район, 44 район. Һәрберсеннән шулай машиналар белән җибәрәләр безгә. Алар без барганда безнең потенциаль тамашачыбыз алар. Безнең тамашачыбыз. Шуңа күрә аларны без кунак итеп үзебезгә дә чакырып, үзебезнең бинада шулай аларны хөрмәтлибез. 9 май алдыннан. Аннан соң хәтта нигә әйтергә кирәк, безнең Земфира апам да бит Мәскәүдә. Сезгә килгән юкмы? Безнең Земфира Дасаева бик Мен аны газетада укыдым. хәзер Мәскәүдә тора ул. Күчкәрен газетада язып. Шуңа күрә менә аңа әйтергә кирәк, килеп татарча сөйләшеп, әзрәк аралашып, сезгә может быть нинди генә яктан булса да әле ярдәм итәргә, может нәрсәдер куярга, нәрсәдер анда оештырырга. Ул белмим, ул Земфира апа өйдә бер үзләре ничек ята торгандыр. Чыгып йөрмим. Аяклары авырта. Менә ул ягына. Менә бүген дә килә алмый. Аның характеры белән өйдә бикләнеп ята алмый торгандыр дигән именно. Сәламәтлек. Ул шундый ду килеп йөри торган кеше бит. Менә аяклары подводить итә. Менә шул Театрның нинди планнар киләчәккә? Репертуар. Планнар Аллаһ бирсә, планнар менә төрле режиссерлар белән һәм төрле әсәрләр белән шулай итеп байытырга кирәк. Һәм кирәк байытырга халык телендә сөйләшеп. Халык телендә сөйләшеп. Ул бар сәхнә телендә, халык телендә. Ләкин сәхнә телендә бар сөйләшү булачак инде ул. Ләкин аны бик күп тамашачының теләге, бик күп тамашачының теләге. Менә шул сәхнә телен аңларга телиләр. Аны якынайтырга кирәк безнең халыкка. Халыкка якынайтырга кирәк. Һәм бер вакытта да араны үзмәскә. Безнең Мәскәүгә 2 тапкыр киләбез без. Көз киләбез, яз киләбез. Ел сайын. Күбрәк мөмкин. Яшьләрегез бар. Менә гел күренеп торсыннар, ул яшьләр дә алар хыял, дөресен әйткәндә хыял, Тинчурин театры көн сайын гөрләп торырга тиеш. Дәртле. Гөрләп торырга тиеш, менә нәрсә генә булса да, бер буш минуты булмый торган. Менә шундый татарларның менә шундый уясы булырга тиеш дип әйтәсе килә. Амин. Рәхмәт сезнең чакыруыгызга. Рәхмәт менә шулай итеп Мәскәү җирендә дә үзебезнең татарларны җыеп шулай матур итеп аларга татарларның яңалыкларын биреп турып һәм алар нинди якка таба барырга тиеш икәнен күрсәтеп торырга. Барбер кирәк ул әйбер. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә андый эшләрне оештырып һәм менә шулай итеп артистлар белән очраштырып торган өчен бик зур рәхмәт.